Hayırlı kеш hürmetli şehriyat suyuşu kadarıyla dostlar. Ben sizle bugün bir kaz yolu boylab şehri seyahatga chiqdim. Mana ayta borsin ana muzika. Bu kişinin ideyası 2020 yılda tuğda. Birilendi şul 2020 yılda epidemiya vaqtında fatirlarga beklenip yaşagan şurda. Nişe gitip tuğda. Başta to'xtallarga mecbur bo'lgandan so'ng fatirlarga beklenip birer atına ko'ngilligini yaşab aldık. Şeyler içip, filmler qarab, köpten söyleşmegen tanışlar bilen şıltıratışıp, şundan soň indi ikinci atnada ko'ngil iç pişa başladı. Bir türlülük gitti, şom kirdi ko'ngilga. Mene şunu kuvar için şey içip balkonga çıkıp oturuğa, ko'ngilde şairlerimizin şiirlerin isке çıkıra başladım. Birini söyleyeyim, ikini söyleyeyim. Nişiktir vaqtma turra öte başladı. Qarayım, yartı saatlik programma jıyılgan eken. Ko'ngilde bulganların söylep, tamamlagaç yongalaарын yatlap istey başladım. Bir saatlik programma jıyıldı. Andan soň motorlarını kaldırıp, ilep, nindidir bir programma özünden özü tuğa başladı. Ул фатирда мен бит әле bir үзем генә бикләнеп яшәмәдем. Безнең гаиләбез белән иҗади гаилә иптәшем Лейсан Рәхимова шулай ук күңелендә булган матур шигырьләрен, романсларын искә төшерә башлады. Шуның өстенә әле онлайн укуга күчеп Мәскәүдән кызыбыз кайтты. Ул фортепианода музыка мәктәбен битергән бит инде. Уйнап тора, Лейсан җырлап тора, мин сөйләп торам. Шулай итеп, без тормышны җайга салдык. Иҗади рельсларга яңа бастырдык. Программа туда музыка куеп шигырь генә сөйләп булмый бит. Алай гына кызык түгел, аны ниндидер бер калыпка, матур калыпка саларга кирәк иде. Шуннан инде мин ни өчен кайбер шигырьләр менә миңа ошый, кайберләр битараф калдыра. Гомумән ничә кайбер сәнгать әсәрләре тетрәндерә, кай вакытта бер-ике генә юлда тетрәндерә, кайбер калын романнар бернинди йокыдару да кирәкми йоклата. Менә шул турыда уйлана башладым. Һәм баксаң, бу турыда инде борынгы греклар ук бу сорауны куйган булганнар һәм аның ниндидер җавапларын да тапканнар. Нинди серләр ул? Гармония ул үзе бармы, аны кеше тудырамы? Әгәр дә ул бар икән, аңа ничек ирешергә? Ул күкнең кайсы катында? Менә шушы сораулар алда килеп басты. Һәм мин ул сорауларга җавапны шушы кичәдә яңгырашак шигырьләрдән эзләдем. Кайбер сорауларга җавап табылды да шикелле, һәм менә шушы кичәдә мин шул серләрне тамашачылар белән дә уртаклашасым килә. Бәлки алардан башка сорауларга җавапны беләсем килә. Чөнки шигърият кичәсенә гади генә тамашачы килер дип уйламыйм. Минем фикердәшләрем, аваздашларым килер дип уйлыйм, өметләнәм. Минем өчен иң кыйммәтлесе алар менә шушы безнең шагыйрьләребезнең хикмәтле сүзләрен тыңлап сокланса, мин аларның шушы залда, шушы сәхнәдән ул шигырьләрне ничек тыңлауларын күреп сокланасым килә.